Бигрәк мотор җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез, уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Уяныгыз, әрсез без эфирда. Хәерле иртәләр. Бuna uyanып беткәндер инде, миңа калса бөтен тыңлаучылар. Дөньядагы иң дәртле, иң менә иң энергиялы кешеләр, ул миңа калса иртәнге радиода эшләүче кешеләр. Куяныгына кадәр. Минем уйлавымча, тыңлаучылар сизеп барадыр. Без дә әкренәп уянып барабыз менә. Мин дә шуны әйтмәкче идем, теге беренче менә сәгать 7-не алсаң без теге исәннәрмесез, хәерле иртә, хәзер Соң мин үзем дә бер термос чәй эчеп бетердем бит инде. дөресен генә әйткәндә мин Файлы менә килгәндә башы күтенә тибә уяттык көчкә. дөресен генә әйткәндә мине менә шулай иртә торганым авылда гына бар, көтүгә беренчесе, әйме? Көтү көткәндә. Икенчесе иртә белән әти уята иде, иртәнге 3тә әйдә киттек балыкка дип. Һәм менә Татар радиосы уята шулай. Иртәнге көтү ул бит инде әле искә алсаң кич чыгулар, клубка чыктың, кич белән чыктың, кайттың 4тә, иртән уже 5тә көтүгә барырга кирәк. Менә. Ә монда иртән кайттың, Татар Менә мин үзем шәһәрдә үскән бит инде. Иртәнге 4тә менә чыгасың, теге клубтан чыгып кына барасың, тегендә уже остановкада кешеләр басып тора заводка барырга дип. Шулар белән автобуска утырып бергә кайтасың инде. Син өйдә чыгып каласың, алар заводка китәләр. Аларга утырып син 10 ел буе эшкә йөрдең бит әле. Әйе. Ярый, җәмәгать, без инде бик күп яңалыклар турында сөйләшеп алдык, ләкин иң төп яңалыкларның берсен әйтмәгәнбез, ул да булса евро бит. Футбол җанатарлары булса, менә сез инде безгә булышыгыз, язсагыз да була. Әйдәгез әле, җәмәгать, евро 2024 һәм инде аның хәзер ярым финал этаплары җитте бит инде, ярым финал этапларында безнең Франция җыелма командасы бит. Испания һәм Голландия белән Англия уйнашак. Бармы җыратарлар, языгыз әле. Кемнәр бәлки берәр без сорамый командалар өчен җыраталардыр. Кем өчен җанатасыз менә? Аның турында да язып җибәрсәгез була. Мин французларны яратам. Франция җиңәр дип уйлыйсың. Франция җиңәр дип уйламыйм. Испания җиңәр дип уйлыйм, но үзем инде Франция өчен җанатам. Димәк, син начар җанатар. Мин Франция өчен. Егетләр, карагыз әле, нишләп безнең берәр татар җыелма командасы юк икән? Менә Татар эстрадасының Минем уйлавымча, андый команда җыелса, ул менә бөтен евроны гел кырып чыгар иде. Мин сразу әйтәм, мин заменада утырыр идем запаста. Даже запаста түгел, резервта. Резервны һәр вакытта искә алмыйлар бит. Юригенә шулай фантазиягә эшләп карый. Безнең тыңлаучылар да ярдәм итсеннәр әле, менә нинди җырчыны нинди позициядә күрер идегез, менә Татарстан җыелма командасы булса футбол буенча. Инде менә футбол командасы бит инде вратарьдан башлана. Менә кем менә капканы менә саклаучы кем булырга тиеш менә? Зөләйлә төркеме. Ни өчен Зөләйлә төркеме файда? Аларны бастырып куйсаң, анда топ кертеп булмаячак. Анда мин әйтергәме кемне куйыр идем? Винарисны куйыр идем. Ул менә бастырып куйсаң, бөтен воротаны сразу үзегенә каплап торыр иде. Принцип шул инде. Якынча шул принцип. Ярый, безнең аннан соң сакчыда, капка сакчыдан соң мондый сакчылар бар бит инде. Ну, урыслар әйтмәсле, защитник була инде. Алар да саклаучылар. Кемне куярга була защитага? Защитага Казан егетләре бәлки. Казан егетләре? Юк, аларны куеп булмый. Чөнки алар любой вакыт таралып китәргә мөмкиннәр. Так, алайса тагы кемне? Казан егетләре. Менә монда бер тәкъдим килеп иреште. Тимаевны иң беренче куярга дигәннәр, алга дип чаба дигәннәр. Хөкем, ничек була әле ул һөҗүм итәргә? Атака шулай буламы? Һөҗүмче. О, менә яхшы вариант. Салават тренер. Салават тренер. Ул тренерга килешә. Чөнки ул беренчедән шәп сүгенә. 90 минут бердә кабатламыйча сүгенергә мөмкин, һәм зоопарк белән эшли белә бит ул. Аннан соң безнең бит инде хөкемдарлар да бар бит инде. Алар кем булыр микән? Судья дип әйтәсең, Мин әйтергәме кемне куйыр идем? Ринат Рахматуллинны куйыр идем. Нигә? Ну, ул теге эйләнгән бит инде, полосатый кием киеп ирегә. Анда система var, повтор да бар бит. Аларны да карый белә ул. Видео белән видео повторлар эшли белә. Хәзер аеруча теге законнар белә ул ничегрә икән. Шуңа күрә мөмкин. Тагын безнең аланда тагын нинди ниләр бар, позициялар?
Менә шул саклаучы инде. Саклаучыларны үттек уже. Ярым саклаучы. Ярым саклаучылар. Ярым саклаучылар да бар икән, хозумчылар да. Ярым саклаучылар. Языгыз нинди вариантлар бар тагын? Кемнәрне кайда куеп була икән? Бинарист судья дип тә язганнар, мондыйлар да бар. Бинарист судья. Юк, ул безнең капкада басып тора. Судья безнең Ринат Рахматуллин булып чыкты бит инде. Ярым сакчылар кемнәр? Илдус Садыков. Ни өчен Илдус Садыков? Һәм мин булам инде Илдус Садыков һәм мин ярым сакчылар, ну ярым җырчылар. Ярым саклаучы, ярым җырчы. Андан соң һөҗүмчеләр. Менә берсе Фирдус Тимаев. Әлбәттә, Фирдус Тимаев ансы инде булырга тиеш, әлбәттә. Андан соң тагын кем? Әйдәгез безнең Салават тренер булгач, һөҗүмче итеп, ну, Альфред Икшембетов сез булмый бит инде ул бит гел аның белән йөри. Әйе, гел Салават кырында ул булырга тиеш. Әйе. Менә монда шулай кызыклы тәкъдим килеп ирештә, Зрәйлә массажистлар һәм дөбер шатыр сынган җирне ремонтлаучы. Беләмәйт, массажистлар әйбәт. Яхшы. Массажистлар дөбер шатыр ул әйбәт вариант. Әйе. Ул Әсхәт дөбер шатырны теге бер күрсәң генә уже уйныйсы килми аңа каршы. Аның белән гомумән әйткәндә уйныйсы килми. Әйе. Тренерның ярдәмчесе дә булырга тиеш бит әле. Әйе. Ансыз ярамый. Кем була ярдәмче? Соң билгеле бит инде тренер Салават Закиевич булгач тренер кем? Ярдәмчесе кем? Альфред Икшембетов. Уларның белән ул бердән бер тренер кайданың баянчысы бар кырында тәгә кергән тынычландырып уйнап тора торган. Миңа калса бик яхшы команда җыелыр иде. Андан соң гомумән әйткәндә персонал менә теге анда була бит инде теге ниндидер капка сакчысын ну теге капка сакчысының тренеры дип әйтегендә тагын ниндидер ниләр анда. Әле менә минем уйлавымча шундый кеше дә булырга тиеш. Теге фан-зона була бит инде Жон Атарларның менә самый теге иң беренче кешесе. Ул теге иң тавышлы кеше, кычкырып теге берән инде җырлап җибәрүче кеше булырга тиеш. Менә минем уйлавымча анда да утырга тиеш Темаев. Ул бөтен җиргә өлгерә ала. Ул бөтен җиргә өлгерә ала. Ул гол кертә, чыгып шабашында Жон Атарлар кырында утыра да, ишулар белән тагын җыр бәреп кычкырып бөтен теге каршы команданың уенчыларын бөтенсен куркытып җибәрә. Менә тагын бер вариант килеп иреште. Ришат Хватуллин ул Роналдо сыман. Рональдо сыман. Симулянт. Симулянт и прическасы өчен бик нык кайгыра. Аннан соң менә Элвин Грейв ярым сакчы дигәннәр, ул Татарстанда да, Башкортстанда да, Мәскәүдә дә гомумән тегендә монда чыгып йөри дигәннәр. Гомумән әйткәндә шәп җыелма команда. Ансы Элвин Грейв легионер булып чыга бит инде ул. Аннан соң менә монда кызыклы вариантлар бик күп, әле тагын укырга җитешербез. Җыелма команда. Мин былай дип күрсәтәм икән, все, берегез инициативаны үз кулына ала да, все, давай, алга таба дәвам итәбез, аннан соң укырбыз дип. Мин почему-то Кызык тема. Дәвам итәбез аны. Мен моны почему-то подумал, что типа тимәге саңар, типа шулай дип аңладым. Балай күрсәткәч дип. Все, эфирны бетерәбез. Турмы соль. Бигрәк матур җырлый. Ләкин уянырга вакыт. Уятабыз, көлдерәбез. Уйнатабыз сезне без. Без әрсез. Әрсез без. Сәлам, тагын бер кат. Без кызыклы мезгилдә сөйлгән идек, ул да булса, татар эстрадасыннан футболга команда топлый идек. Еврога әзерлидек команда, монда инде бик кызыклы вариантлар килеп иреште безнең WhatsApp-ка. Әйдәгез әле укыйк әле. Мен кайсы эстрада артисты ниндирәк уенчы була ала икән гомумән. Әйдәле. Менә монда бар Рифат Зарипов ул һөҗүмче, яхшы сикереп йөри дигәннәр. Сикереп йөри, җиңелдә ул шалт теге техник сәйбәт. Теге өстән җибәргән тупларны сикереп как раз башы белән бәреп гол кертергә бәк әйбәт була ул. Һөҗүмчегә Тимаев дигән һәм ярым сакчылар Данир Сабиров һәм Рифат Зарипов шулай ук. Аннан соң Данир Сабиров буенча монда бер вариант бар иде. Данир Сабиров су ташучы. Һәм плов дип өстәп кенә куясы бар иде. Аннан соң командаларда бит инде шулай ук теге массажистлар була бит инде, бит массаж ясаучылар. Алар кемнәр булыр икән? Ямлы төркеме. Ямлы төркеме. Менә бөтенебез сразу ничек туры килде. Менә мин аларга массаж ясатыр идем. Әйбәт. Но син командада юк. Мин командада юк. Сени язмадылар монда. Менә Элвин Грей дип язалар монда. Элвин Грей һөҗүмдә.
Туплы яхшы ала дигәннәр. Ала Әйе. дигәннәр.